Hürmetli irteler hammagizga dostlar. Bugün 7 mart. Sanavlı saatler güzel hatın kızlar beyramına kalıp bara. Köpçülük ir-atlar bugün baş batıp buletler izlep yeri. Hatın kızlar irtagisi günni motor karşı alır için şeştaraşlık hem manikür salonlarında vakit ötkereler. Bu tırışlıkları barısı da sizning için iratlar. Amina bizni baxtli yeter için qoydan şeşkeler alı gidigen sırav tusa aldağı rolikni qaragız. Tizden 8 Mart Matur Hatın Kızlar Beyrami. Bu günni şeşke işine kömülmegen hatın kız o'zizin allanishik timsitilgan shekilli his etar. Shundukdan hurmatli iratlar, qaydan ham nindi bo'lak qolirga deb bosh qotmag'iz. Maxsus sizga deb yaratgan hatın kızlarımızga dunyoning turli yoqlaridan kitirilgan sheshkalar, eski qulatqi bistasi, qo'y bushi va 47-yurt magnit yanashasida o'rnashgan sheshaklar pavilyonida keta. Yaratuv ham hurmatlar hisin sheshaklar orqali bildirig'iz. Bayasi oz, ko'rki ko'p. Kutib qolamiz. Shulay adresli jitkiri de var. Elimtalar için telefon ekranlarınızda ko'rasiz. Bayram sheshkasiz, hatın kızlar iktibarsız qolmasin. Mindan siңа сәлам тапшыруының төп максатына күчәбез. Һәм бүген безнең электрон почтабызда 2 хат бар. Беренче котлау сәламын без күркәм райондашыбыз, гүзәл хатын кыз Хабибуллина Рима Алимҗановнага юллыйбыз. Чөнки бүген ул үзенең 65 яшьлек матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны апасы Роза Алимҗановна, балалары Гүзәл, Наил, Гөлнара гаиләләре белән, энесе Расим Алимҗанович гаиләсе белән ихластан котларга булдылар. Синең дөньяга тууыңны бар дөнья зарыгып көткәндә якыныбыз. Күрәсеңме, бүген нинди матур итеп җылы кояш елмая. Тыптын гына өй түбәләреннән тамчылар тама. Бу барысы да синең хылкың белән тоташ булган күренеш. Син дә бит яз кояшы сыман ягымлы, тамчылар шикелле бик тыныч, итәгатле, акыллы, сабыр һәм туганчыл якыныбыз безнең. Бүген сиңа 65 яшь тула. Картаян дип уйлый күрмә җаныкайыбыз. Әйе, вакыт бер урында басып тормый. Без улыгайдык, тик әлегә картаймадык. Тормышларыбыз Аллага шөкер кылырлык, зарланасы урыныбыз юк. Алда ни язганына сабыр кылып, уфтанмыйча, бергәлектә, бердәмлектә гомер итик. Якыныбыз 65-ен бүген каршы ала иртә таңнарда. Күпме насың аның йөрәгендә, күпме сөю аның җаннарда. Картаян дип юкка сөйләмәше, кем ышаныр синең карт дисәк. Кәефләрең булыр күтәренке, бүген бәйрәмеңә без килсәк. Сиңа телибез без саулык бары, тыныч үссен алгы көннәрең. Имин өчен бер борчымы сине, Аллам язган озын төннәрең. Әгәр килсә иде хәлебездән, җырлар язар идек бүләккә. Килми бары, шуңа кушабыз без күптән язылганын теләккә. Хөрмәтле Роза Алимҗановна, Иске Кулатка, Санкт-Петербург, Казан шәһәреннән бар якыннарыгызның теләкләрен бергә үреп, изге ай башкаруындагы тип йөрәгем җырын сезгә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз.
Алдагы котлау хатыбыз безнеке гади түгел, чөнки экраннар алдына мин бер генә райондашыбызны түгел, ә инде зур бер сыйныф укучыларын чакырасым килә. Дөресрәге, 1981 елны Иске Кулатка 1 номерлы чыгарылыш 10 Б сыйныф укучыларын. Барысының да исемнәрен атап китмәбез, ләкин сез үзегезне фото аркылы танырсыздыр дип өметләнәбез. Күрәсезме, без нинди яшьләр идек? Кайда калды икән инде ул балачак? Тормыш безне төрле якларга сипте. Кем кайда яши хәзер? Сагынып, искә аласы гына калды безнең матур мәктәп елларын. Сагынырлык хатирәләр күп булды. Ләкин хатның төп максаты безне барыбызны да быел берләштергән бәйрәм белән котлау. Быел бит безгә һәммәбезгә дә язмыш үзе 2-5 куя. Әйе, быел безнең юбилейлар. Ихластан һәммәбезне дә котлыйган дуслар. Балачакка кабат кайтыр өчен кулларыма алдым сүрәтне. Анда син дә минем яннарымда, безә бигрәк сагыну йөрәкне. Кыңгыраулы мәктәп елларына сагынып кабат кайтыр идек бер. Әгәр синең шундый теләк туса, туган мәктәбеңә бер кер. Ал кулыңа сүрәт, шалтырат та, рәхәтләшеп, көлеп сөйләшик. Кичә генә төсле бала идек, бүген әйдә кабат берләшик. Юбилейлар барыбызны котлый, гөрләп 55ләр үтәләр, ә күңелләр әле һаман нидер яшьлек кайтыр дип көтәләр. Жүләр күңел, кайтамыни яшьлек, хыял гына яши күңелдә. Аяз булсын мәңге башчыгызда, елмайсын кояшкай күгендә. Котлык дуслар юбилейлар белән, телик нык исәнлек барсына. Сезне күргәч, шушы сүрәтләрдә күңел дөньяларны тарсына. Шул уңайдан әлеге сыйныфта укып чыккан бар хатын-кызларны 8 март бәйрәме белән дә котлыйбыз. Теләкләрегез тормышка ашсын, бәхетле булып матур гомер итегез һәм әлбәттә барыбызга да күрешергә язсын. Язлар килә, 8 март бәйрәме. Бүләк итә бүген ирләр гүзәл чәчәк бәйләме. Бүләк итсен Ходай сезгә саулык тулы гомерләр. Алда ничә тапкыр әле гүзәл язлар килерләр. Хөрмәтле Иске Кулатка 1 номерлы 1981 ел 10 Б чыгарылыш сыйныф укучылары. Һәммәгезнең дә юбилейлары котлы булсын, бәхетле булып, дөньядан тән һәм ям табып яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен кабул итеп алыгыз. Çakırıp dura bitene Kileşek diyen yollar Koyaşlı o yaz günlerini Dilimin dostlar sizge Yaktı məhəbbət hislerin Yorsuluk günlüğüzge Uçraşular, görüşüler Bulsun idi yaşarak Gönül küperler diyen bulmasın Orayı Dilimin dostlar sizge Yaktı məhəbbət hislerin Yorsuluk günlüğüzge Uçraşular, görüşüler Bulsun idi yaşarak Gönül küperler diyen bulmasın Orayı
аяз günlerini Dilemen dostlar sizge Yaktı мәхәббәт хисләрен Ярсулык күңелегезгә Очрашулар, күрешүләр Булсын иде ешырак Күңел күперләр дигән булмасын Орайырак Кояшлы аяз günlerini Dilemen dostlar sizge Yaktı мәхәббәт хисләрен Ярсулык күңелегезгә Очрашулар, күрешүләр Булсын иде ешырак Күңел күперләр дигән булмасын Орайырак Тапшыру азагында кабат искә төшерәсе килә. Иртәгә безнең бәйрәм. Әшәшәкләр районнан кайдан табарга дигән сорауга җавапны алдагы роликтан таба алырсыз. Какая весна без 8 марта? И какое же 8 марта без цветов? В павильоне «Цветы», расположенный по адресу рабочий поселок Старая Кулатка, улица Куйбышева, 47, рядом с «Магнитом», подберут цветов под каждую улыбку. Для ваших прекрасных дам создадут идеальную формулу букета. Именно здесь вы почувствуете эстетику цвета. Лилии, розы кустовые, хризантемы, тюльпаны, альстромерии и экзотические лизиантусы. Будь джентльменом, пусть праздник всегда будет рядом с вашими дамами. Свежие цветы, а также цветущие комнатные растения в горшках. Здесь нежность в каждом лепестке, которая подчеркнет особое отношение к вашей второй половине, сестре или маме. Павильон «Цветы» исполняет ваши мечты. И если вы находитесь далеко от дома, вы можете одним звонком и оплатой на карту заказать доставку по адресу. Телефон для связи вы видите на экране. Все цветы радуги в павильоне «Цветы». Широкий выбор по приятным ценам порадует вас и осчастливят ваших дам. Бүгенгегә мин хушлашам. Бәйрәм иртәсендә Алла бирсә күрешербез. Хәзергегә хуш, сау булыгыз.